Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Bir zamanda yaşap icat etken görnekli şahslarımızın yaşayışın, durmuşun öğrenü için bugünkü günde mümkünlükler yeterlik. Bakı Urmançı, Ömer Beşirov, Naqi Sembet, Sivat Hakim, Mirgaziyan Yunus, Tufan Minnullin hem başkalarının isteliklerini okuysun da şırыбызның сулышын тағын да тулырақ диясың. Ярый әлі бәхеткә шундый язмаларны бертүкләп туплап, тиешле аңлатмалар белән тулландырып, әзерләп бастырып, укучыларга җиткерүче Рәиф Мәрдәнов кебек галимнәребез бар. Күренекле шәхесләребездән Бакый ага Урманчыны искә алдым. Ул студияда оештырган тапшыруларда бик теләп катнаша иде. Хәтта сынлы сәнгатькә багышланган тапшыруларны да алып барды. Бакый аганы фотога төшергән чагында мин аның кулларына игътибар итә идем. Мәрмәр булып, мәрмәргә сулыш өргән кыдрәтле куллар бит ул. Хәзер Бакый аганың көндәлегенә күчәм. 1968 ел, 24 сентябрь. Төш вакытында телестудиядан Клара Мустафина атлы хатын килде. Икенче көнне, 25 сентябрьдә ул булай язган. Телестудияда сөйләү белән көн узды. Сагышны татарчалап күрсәттеләр. Текстны үзем төзәтеп чыктым һәм үзем укыдым. Студия халкы бик мактанлар, яраттылар булса кирәк. Тәрҗемә редакциясеннән Клара Мустафина Сагыш фильмын татарчада, русчада күрсәтергә теләп, Бакый ага Урманчыга мөрәҗәгать итте. Бакый ага катнашында Сагыш фильмын менә әлеге технология буенча ике телдә бирү өчен студияга җыелдык. Әмма әле әйтелгән технология буенча аппаратураны кили алмадык. Бакый алдында ничектер уңайсыз да булды. Ләкин Бакый ага чыгу юлында тәкъдим итте. Ул текстны үзе карап, төзәтте, өстәмәләрен язды һәм үзе татарча укыды. Тапшыруны башлап, бүген студияда Сагыш фильмының герое Бакый ага Урманчы дип тәкъдим иттем. Сөйли башлады. Бакый ага үзенә генә хас интонация белән күтәренке рухта менә дигән итеп фильмны укыды. Сокланырлык булды. Әйбәт килеп чыкты. Разве можно их не любить? Назип Джиганов. Я давно знал его и давно мечтал вылепить эту интересную голову. Плотник братское сердце. Прозвище замечательное. Сөйләгәндә Бакый аганың бер фикере күңелгә кирип калды. Кәеф бозылган чагында, илһам җитмәгән чагында мин Сагыш белән гомер буе озак еллар дәвамында шөгыльләндем диде. Хикмәт нәрсәдә? Чөнки бит инде ул күргәзмәләрдә күрсәтелгән. Тамашачылар аны тиешле мәгънәдә аңлап кабул иткәннәр. Менә шушы сорау озак еллар минем күңелемдә сакланды. Һәм ниһаять бу сорауны Бакый агага бирү насип булды. Бусы инде гел икенче хикәя. Аллаһ Тәгалә теләсә, бәлкем киләчәктә
devam ettiremen.